Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәерле көн, мөхтәрәм тыңлаучыларыбыз. Эфирда Татарстан дулкында тапшыруы. Аның пәнҗешәмбе чыгарылышын гадәттәгечә мин, музыкаль мөхәррир Гөлназ Гыйльми алып барам. Республикабызның сәнгать дөньясында олы вакыйга бар. Татарстан Республикасының Халыклар дуслыгы орденлы Дәүләт җыр һәм бию ансамбле быел үзенең оешуына 80 ел тулуны билгеләп уза. Бу көннәрдә ансамбль бәйрәм рухы белән яши. 12 һәм 13 декабрьдә Муса Җәлил исемендәге Татар Дәүләт Академия опера һәм балет театр сәхнәсендә ансамбльнең юбилей концерты узачак. Әлеге коллектив турында сөйләгәндә һәр вакыт аның республикабызның визит карточкасы икәнен ассызыклап үтәләр. Һәм инде ничә дистә еллар дәвамында ансамбль милли традицияләребезне, җыр-биюләребезне үзләренең асыл сыйфатында саклап килә. Дөньяның төрле илләрендә чыгыш ясап, татар халкының нинди матур, бай мираслы, бөек халык икәнен күрсәтә. Кадерле тыңлаучыларыбыз, ансамбльнең юбилей елында без сезне коллективның солистлары белән дә, дирижерлары, ансамбльнең яңа язмалары белән дә таныштырып барырга тырышырбыз. Ә бүген исә язмышын шушы коллектив белән бәйләгән, озак еллар җыр һәм бию ансамблендә хормейстер булып эшләгән Татарстанның халык артисты Венера Гәрәева белән ансамбльнең үткәне турында сөйләшербез. Монда эшләгән зур музыкантлар, хормейстерларны искә алырбыз. Күңел түрендә сакланган кадерле хатирәләрне барларбыз. Хәерле көн, Венера Хәсәновна. Исәннәрмесез? Без сезне ансамбльнең матур юбилее белән котлыйбыз һәм бу инде белән сезнең өчен дә бәйрәм, чөнки сез чынлап торып бөтен гомерегезне шушы коллективка багышладыгыз, ансамбльгә багышладыгыз, аның традицияләренә тугры булып яшәдегез. Көнне-төнне уйламый дигәндәй гастрольләр дә булсын, ул концертлар, ул сәнгать кешесенең гомере, ул бит инде һәр вакыт сәхнә белән бәйле, менә шу сәнгать белән бәйле. Сез үзегез кайчан килдегез әле ансамбльгә? Менә шуннан башлыйк әле. Сез бит яшь кыз идегез әле ансамбльгә килгәндә, 17 яшьлек кыз идегез бугай. Мин дөресен әйткән вакытта ансамбльнең нәрсә икәнен дә белмидем. Мин гади авылда үскән бала, әби белән бабайда. Мин соңгы 3-4 елымда гына әниләр белән яшәргә туры килде. Шуңа күрә мин дөньяда андый коллектив барлыгын, андый жанр барлыгын, ул вакытта жанр дигән сүзне дә аңламаганмын инде мин. Җырлар яратадырым тыңларга, чөнки репродуктор аркылы. Шулай да бәләкәй чагымнан ук Галия Гафиятуллинаның, Разия Тимерханованың, Сөләйман Юсуповның радиодан тыңлап, аларның дөньяда барлыгын, алар татар җырларын башкара торган кешеләр икәнлеген белә идем. Аларның җыр һәм бию ансамбльдә эшләгәнлеген мин башыма да китерә алмыйдым. Бигрәк тә тормышта, дөньяда дирижер дигән, хормейстер дигән ул сүзләрне мин ишеткәнемдә чөнки тагы бер кабатлы мин авылда үскән бала. Менә тормыш ничектер шулай итеп китереп чыгарды. 56 елда әниләргә күчеп килдем Мизәлә театрына һәм 60 елда 10 классны бетергәннән соңында минем хыялым бар иде. Җырчы булырга. Ул хыялда, ул икенче планда, чөнки беренче планда минем торадыр. Драма актрисасы булырга хыялланган идем гомер буе. Әнигез кебек. 8нче классларда мин сиздем минем буемның үсмәгәнлеген. Мин анда критичны караганмын, күрәсең, бик критика көчле булган. Мин уйладым, бәләкәй буйлы кеше сәхнәдә булырга тиеш ул. Сәхнә ярата, озын буйлы, матур, чөнки ул бит татар милләтенең йөзе булырга тиеш. Менә нишләптер шул япь-яшьтә мин ул нәрсәне аңлаганмын инде. Менә мин шунысын гына шаккатам. Һәм музыка училищесына 60 елны барып, мине алмадылар. Мине әтием, үги әтием
барып урнаштырды Алабуганың культпросвет школ дип йөртеләдер ул вакыт, әле училищеда түгел. Шул 60-нчы елда мин культпросвет мәктәпкә барып, анда урнашканның соңында 1 ел укыдым да мин, кыш уртасында, декабрь айында, менә шул мин белмәгән җыр һәм бию ансамбль дигән җирдән аларның сәнгать җитәкчесе Айдаров Җевдәт Кырматуллович үзенә яшь кадрлар эзләргә килгән иде. Безне тикшерделәр, бөтен мәктәпне дип әйтерлек инде. Шуннан ул 3 кешене сайлап алды. Барый дигән бер егет, тенор бик көчле, Грязнов дигән виолончельдә контрабаста уйный торган бер егет бар иде. Аны һәм мине, без өчебезне ул үзе белән алып китте. Шулай итеп мин 61-нчы елның 29 декабрендә монда килеп, Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең хорында җырлый торган җырчы булып киттем. Көтелмәгән җирдән мин әниләрнең спектакльләрен карыйдырым, андагы кызыклыкны, анда зәңгәр шәлләрне, Җевдәт Фәйзинең әсәрләрен мин сәхнәдә күргәнем бар иде. Шулай да җыр һәм бию ансамбль дигән жанрның монда күргәч, иң беренче мәртәбә мин шаккаттым. Анда җыр, анда бию, анда музыка. Шушы вакытта ансамбль куя иде. Тула өмәсендә дигән вокаль хореографик зур бер әсәр. Анда балетмейстер Гаскаров иде. Фәйзи Гаскаров. Александр Сергеевич Ключеров композитор иде. Һәм сәнгать җитәкчесе Айдаров. 31 декабрь көнне монда Җавит Абдраимович Куддусов консерваторияда укыйдыр иде. Ул килде хормейстер булып. Мин шул вакытта беренче мәртәбә күрдем дөньяда дирижер, хормейстер шундый сүзләрне һәм андый профессия барлыгын. Билгеле, хыялымда юк иде, чөнки музыка мәктәбем юк, белемем юк. Мин кайчада булса шушы профессиядә гомер буе эшләрем дип минем хыялымда да юк иде, уемда да юк иде. Шушы хорда басып торып, җырлау миңа бик җиткән шикелле тоела иде. Без узак тормадык, январьның башларында чыгарып җибәрделәр безнең Себергә 3 айга. Мин шунда беренче мәртәбә артист тормышы белән таныштым. Андагы булган корифейлар белән менә Галия Гафиятуллина, Габделхак Шаһиев, Зәйтүнә Әхтәмова, Сөләйман Йосыпов, Разия падашлыдыр әле ул вакытта, Тимирханова. Мин андый бәккәдә яшәдем, чөнки ул узак эшләмәде, ул берничә айдан соң китте эстрадага. Минем менә шушы артист тормышым шушыннан башланды. Билгеле яшь чак. 3 айга чыгып китәсең. Ул бик күңелле, яшьлек өчен. Мин менә хәзерге күзлектән караган вакытта анда күбесенең балалары бар иде. Тормыш иптәшләре өйдә каладыр иде. Ирләрнең хатыннары, хатыннарның ирләре. Мин хәзерге күзлектән карыйм да ничек итеп алар күрәсең шул кадәр бу эшләгән ханымнарның профессиясын да яратканнардыр, үзләрен дә яратканнардыр. Чөнки 3-4 айга менә шулай итеп чыгарып җибәрү ул мөмкин нәрсә түгел. Менә хәзерге күзлектән караган вакытта менә мин чагыштырам, мин сәхнәгә чыгып шушы аулак өйдә уйнаган вакытта без гади массада гына инде. Шул массада йөрү сәхнәдә. Ул миңа менә бер җмахтагы ниндидер бер шатлыклы, зур, бөек бер тормыш шикелле иде. Мин хәзердә менә олыгаеп беткәчтә күз алдыма китерәм дә шул вакытта булган минем хәләтемне мин шул кадәр сагынам. Чөнки ул вакыттагы ул хәләт менә беркемгә дә аңлатып бирә алмаслык рәхәтлеге. Сәхнәдә 1-2 генә кеше бар. Зәйтүнә апаның белеме бар иде, Разия Тимирханованың белеме бар иде, музыка училищесы бетергән. Башкалар барсы да ул вакыттагы һәвәскәр җырчылар иде. Һәм аларның мин талантын да, профессияларына каратта, аларның карашын, аларның үзләренә бирелгән партияларын, үзләренә биргән җыр, аерым җырлау дип әйт, соло, аерым җырны ничек итеп аларның бер мәртәбә уйнаганнан соңында өйрәнүләренә мин хәзерге вакытта шаккатам. Ул вакытта ул бит иде алтын фонд хәзерге көнгәдер саклана торган әсәрләр, менә шул Сибилә чәчәк, Зөбәрҗәт, Зөлхиҗә, Эңгер-меңгер, менә бу әсәрләр бит барсы да шул чырларда ук 30-нчы, 40-нчы, Кәкүк, 50-нчы елларда эшкәртелгән әсәрләр. Менә бу һәвәскәр җырчылар ул хоровой партияны менә хорда җырлый торган. Һәрберсенең үзенең партиясе 4-тәр тавышка, 8-әр тавышка эшкәртелгән әсәрләр. Алар бит башкарга кирәк, музыкаль белеме булган кеше. Ул хорда җырлау ул үзе бер зур сәнгать. Чөнки мин аны зур математика белән, теге гармония, математика менә шуның белән чагыштырырым. Чөнки үзеңнең партияңны үзеңнең янында утырган икенче партия белән бергә җырлау өчен анда хәтер генә кирәкми, анда
баш та кирәктер, фикер дә кирәктер, анда белем дә кирәктер, анда интеллект та кирәктер. Чөнки менә мин хәзер чагыштырам, менә музыка училищесына минем харым бар инче итеп мин интеккәнемне хәтерлим. Ул чордагы кешеләр, чынлап та алар бик сайланып алынган булгандыр. Иң талантларын. Шулай булмаса алар хәзерге көнгә кадәр, менә 50нче еллардан, 40нчы еллардан бирле хәзерге көнгә кадәр шул заманда яшәгән кешеләр, исән булган кешеләр хәзерге көндә шушы җырчыларны хәтерлиләр. Шул әсәрләрне хәтерлиләр. Ул әсәрләрнең күбесе халыкның күңелендә, менә хәзерге вакытта 80-70 яшьлек кешеләрнең күңелендә алар гади җыр гына булып түгел, именно хор белән эшкәртелгән шундый әсәр итеп хәтерләрендә калган. Менә бик күп кешеләр сөйли бит, хор сәнгате теге татарга бик хас түгел дигән. Менә шундый фикерләр бик күп булды. Хәзер андый сүзне, андый фикерне әйткән кеше юк инде. Әгәр дә гади халык ул вакытта хорны үзенә кабул итә алган икән, чынлап та бу татар халкына ул хас булган нәрсә булып чыга. Әйтеп китәргә кирәк, менә ул яктан караганда Александр Сергеевич Ключеревның беренче эшкәрткән әсәрләрен. Бу әсәрләр хәзерге көнгә кадәр яшиләр. Һәм мин шаккатам хәзерге вакытта да Александр Сергеевич Ключеревның үзенең гомерен шушы татар сәнгатенә, җыр һәм бию ансамбленә бирүен. Ул бит менә ул калдырган әсәрләр хәзерге көндә алар иң яхшы эшкәртмәләр булып санала беренчедән. Алар Европа биеклегендәге әсәрләр. Менә шул Кәккүк, шул Зөлхиҗә, шул Зүбәрҗәт, шул Иңгер-миңгер. Аларны бер ни белән дә чагыштырып булмый. Аннан соң килгән эшкәрткән кешеләр бик күп булды хор өчен. Әсәр Абдуллин, ул чордагы Заһид абыйлар, Солтан Габәшинең әсәрләре, алар барсы да үрнәк итеп Александр Сергеевич Ключеревны күздә тоталар. Венер Хасановна, менә шушы урында әйдәк зәле Александр Сергеевич Ключерев эшкәртү ясаган бер җырны тыңлап үтигәле шушы корифей җырчыларыбыз башкаруында һәм хор башкаруында. Үзегез нәрсәне тәкъдим итәр идегез? Үзегез нәрсәне яратып тыңлайсыз? Мин Әлфия Авзалова башкаруында хор белән Кәкүкне бирер идем. Чөнки менә бу Кәкүк әсәрен иң беренче Әлфия Авзалова башкара. Менә шак катырлык. Әлфия Авзалова бит үзе шән сәнгатьтән килгән кеше. Аның диапазоны шул кадәр зур Кәкүкнең. Менә анда бик авыр ноталар бар күчә торган. Менә Әлфия Авзалова ул чорда үзе шән сәнгатьтән килгән кеше, ничә итеп ул аны шул кадәр тип-тигез итеп түбән нотлары, югары нотларны ничек тигезли алган. Күрәсең, монда Әлфия Авзалова беренчедән зур талант ул, икенчедән ул вакыттагы булган хармейстерларны әйтергә кирәктер. Чөнки ул әсәрне башкару өчен талант кына кирәкми, аның өчен ниндидер бер укытучының менә бу авыр нотларны өйрәтүе анда күчкән моментларда. Чөнки хор бара 4 тавыштан, 6 тавыштан хор барган җирдә икенче төрле ритм белән аның солисты җырлап бара, аерым җырчы. Аны кушу өчен ул үзе бер сәнгать. Кәкүк кыштыра урманда, яз килгәч, җир яшәргәч кырларда, гөл үскәч, чур-чур итеп тирәкләрдә сан туган.
Үзем коштым ших моңлан как күгем Күк тауышы бигрәк матур тыңларга Күкләрне сайратырлык мәхәббәтем бар сиңа Тыңла иркәм гөлгенәм күк таушым бер генә Мөхтәрәм тыңлаучыларыбыз, сез Татарстан дулкында тапшыруын тыңлыйсыз. Һәм без Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең хор мейстеры, Татарстанның халык артисты Венера Гараева белән ансамбльнең хор коллективы турында сөйләшүебезне дәвам иттерәбез. Чынлап та ул вакытта хормейстерларны әйтеп китәргә кирәктер. Ул чырларда Әлфия Абзал заманда эшләгән хормейстерлар Зөләйха Әхмәтова, Айсылу Мусина. Әгәр дә Зөләйха Әхмәтова Мәскәүдә укып кайткан булса, Айсылу Нурмөхәммәтовна Мусина Казачковның иң беренче укучыларының берсе булып санала. Хор бүлеген бетергән, консерватория бетергән. Мин аны бик талантлы, чөнки менә ул чорда калган күп әсәрләр түгел алар. Берничә әсәр генә, ләкин ул әсәрләр менә хәзерге көнгә кадәр италаны. Менә ансамбльдә хормейстер булып эшләр өчен иң беренче шундый нәрсә сөйләм дип әйтим бар. Интеллигент булган кеше дөньяда булган бөтен мәгълүматның 3-4%-ны белсә дә, бу яхшы дип санала. Менә мин шул турда әйтәрим, менә эшләгән хормейстерларны. Татар җыр һәм бию ансамблендә хормейстер булып эшләр өчен татар әдәбиятының, татар музыкасының, татар сәнгатының хәтта бер 5%-ын белергә кирәк. Чөнки телне белмичә, аның моңын белмичә, монда эшләргә мөмкин түгел. Менә шундыйларның берсе Айсылу Нурмөхәммәтовна булгандыр. Чөнки ул бик интеллигентный семьядан ие. Мин хәтерлим, biz аның белән общежитиедә бергә яшәдек 60-нчы елларда. Ул менә үзе тотыш, үзенең белеме, үзенең дөньядагы карашы, ул бик интеллигент аристократ ие. Яны белмәгән нәрсәсе юк. Айсылу Нурмөхәммәтовдан соң килде Суфия Сөләймановна. Ул узак эшләмәде, балалар тугач, ул бездәге солистның Шагиев Габдулхак абыйның тормыш иптәше. Узак эшләмәде, аннан соң 61-нче елларда килде Куддусов. Җавит абый. Җавит Куддусов ул данлыклы безнең колоратурный сопрано Шафиха Куддусовның улы. Кырым татары бик күпләрне күргән, репрессияларга эләккән. Дөресен әйткән вакытта ул татар музыкасы белән әзрәк кенә таныш булгандыр, чөнки әнисе опера җырчысы иде аның. Ул килгән вакытта телне белмидер, бөтенләй татар телен. Менә мин шаккаттым аның менә эшли башлагач, үзенең өстендә эшләү. Ул бик тырыш, аскет менә шундый. Теге артык байлыкка карамый торган, артык акча кирәкмидер янга. Ул ниндидер менә шул фанатично эшли торган. Мин хәзер менә карап торам да, чынлап та бу татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең байлыгыдыр ул, үзенә күрә, язмышыдыр ул. Чөнки монда килгән кеше, менә һәрбер хормейстерны карасаң, һәрберсе теге узак эшләмәгәннәрне әйтмим мин. Алар нидер вакытлыча булганнардыр, шулай да ниндидер өлеш керткәннәр. Аннан соң килгән кешеләр менә Җавит абый, мин, менә хәзер вакытта Нияз Гараев, мин әйтерим, менә без барыбыз да ниндидер фанатично шушы милләтнең рухында тәрбияләнгән. Ничектер милләткә хезмәт итү безнең Худайдан биргән язмыш дип әйтим инде мин аны, бүтәнчә әйтә алмыйм. Чөнки чынлап та менә булсын дип эшләү, аның язмышы турында кайгырту, аның репертуары турында кайгырту, андагы килгән кадрлар турында кайгырту. Менә булар барысы да Җәйдү белән Куддусовта да бар иде, Ниязда да бар ул. Менә мин дә гомер буе менә шул халәт белән яшәдем. Мин күз алдыма китерәм дә кайбер вакытта теге яхшы урын буш тормый дип әйтәләр. Шулай да мин әйтмәсим. Кемнедер кем алыштыра алмый. Әгәр дә үз вакытында Куддусов килмәгән булса,
Ул минем укытучым, ул минем музыка училищесына хәзерләде, ул мине үзенә алмашка хәзерләгән шикелле. Андый планнар корылмаган иде. Менә шулай үзенә үзе килеп чыкты. Мин күз алдыма китерә алмыйм, әгәр дә язмыш менә шушылай итеп ясамаган булса, кем булган булыр идем икән дим. Теге мин гениаль булганнан түгел, үземнең бөтен тормышымда минем семьямда юк. Туганнарым бар, минем иң яраткан, аның балалары бар. Алар да дөрес әйткән минем кул аркылы үтте, алар да хармейстерлар безнең нәселдә генә 6 кеше икән. Алар барсы да дирижерскийны бетерделәр. Менә бу Сезгә карап сездән үрнәк алып әйе, чөнки алар миндә тордылар, миндә яшәделәр. Менә ул чынлап та мин әйтәм, бу ансамбльнең язмышыдыр дим. Менә монда фанатичный кешеләрне килүен. Чөнки музыка бит шундый нәрсә ул. Татар музыкасы бигрәк тә. Чөнки монда әгәр дә синең мәхәббәтең булмаса бу сәнгатькә, мәхәббәтең булмаса бу милләткә, моның әдәбиятына монда эшләп булмас иде. Чөнки монда бик күп сораулар куела, бик зур максатлар куела. Менә мин ансамбльнең бәхете дип уйлыйм, хәзерге вакытка кадәр яшәве. Чөнки минем мәхәббәтем менә бу Көлчеревка карата, Заһит абыйга, Җәүдәт Фәйзигә, Әссәраби Абдуллинга, менә буларның барсында булган мәхәббәт, алар менә хәзерге көнгә саклана һәм без аны кулдан кулга тапшырабыз. Менә мин хәзерге вакытта эшләгән Ниязында, мин дөрес әйткән вакытта, ул минем улым шикелле, мин аны Тимур белән бергә тигезлим. Алар бер яшьтәрәк. Минем бердән бер кадерле энем, минем улым шикелле, Тимурым бар минем. Менә мин Ниязны нәкъ шул минем улым дип әйтәм кайр вакытта. Нияз көлдерә мине, мин гастрольләргә килгәч, нигез килмәдем ни бу ел дип әйтәләр ди. Чөнки безнең фамилиялар бер бит Гәрәев. Юк шул түгел инде, сез шуннан да еш кына уйлыйлар. Фамилияңа туры килде. Юк шул, әни нидә калдырдым ди. Менә мин әйтәсем килә, хәзерге вакытта алтын фондның саклануы, менә бу шушы милләткә, шушы ансамбльгә булган мәхәббәттән. Чөнки шундый моментлар булды. Бездә җитәкчеләр алышынган вакытта, менә төрле моментлар булды. Безнең монда шоу ясарга теләгән кешеләр дә булды ансамбльдән. Менә Ходай безне ничектер саклады шул нәрсәдән. Алар озак эшләмәделәр, 1-2 айдан китәргә туры килде. Бу бик кызык ансамбльнең бер тарихы булды ул. Шулай итеп без хәзерге көнгә кадәр, менә 80 яшьлеккә кадәр ансамбльне шулай итеп саклый алдык. Чөнки менә хәзерге вакытта яңгыраш та, хәзерге вакыттагы оркестрның яңгырашы да, хәзерге вакытта биючеләр дә миңа калса, менә без шул традицияларны саклый алдык. Саклау безнең озак яшәүебездән килә торгандыр инде ул. Рәшит Мустафин 60-нчы елларда килгән. Райла 60-нчы елларда килде. Мин килдем 60-нчы елларда. Менә без хәзерге көндә без бик хөрмәткә лаеклы кешеләр булып менә шушы коллективда яшибез. Бик зур рәхмәт Айратка. Айрат ничектер безне аңлады, пенсия вакытыннан соң 20 ел үткән икән. Айрат безгә әйтте, мин иң беренче кертеп, мин шак каттым шул бер нәрсәгә. Пенсияга чыктым бит инде хәзер оформлайтылган Нияз килде. Ниязның кулына тоттырды да 60 яши бугай миңа. Нияз, әгәр дә Венера Хасанны кырын карыйсың икән, мин сезне гафу итмим дип менә мин шак каттым менә шундый хәл булганлыктан. Без шулай итеп менә саклый алдык ансамбльнең язмышын, традицияларын, моңын. Венера Хасановна, менә чыннан да һәр хормейстер, һәр музыкант ансамбльгә үзеннән бер өлеш кертә бит, җитәкче дә. Менә Җавид Кыддусов эшләгән елларда үз репертуарын булдырды, үз сүзен әйтте дигәндә шушы ансамбль тарихында. Сез озак еллар эшләдегез, шикер менә сезнең башкаруда, сез җитәкләгән хор башкаруда да язмалар бүгенге көндә алтын фондта безнең. Һәм бүгенге көндә Нияз Гәрәев, ул бит үзе дә Александр Ключерев кебек хор өчен эшкәртүләр дә эшли бит әле. Һәм инде ялгышмасам, ул да 10 елдан артык җитәкләп килә бүгенге көндә хорны. Башкармыйсы 2005 елда. 12 ел инде. 12 ел. Ул бит инде сезнең укучыгыз дип әйтеп була. Менә сез аны укыган елларда тәрбияләмәсәгез дә, ләкин ансамбльгә килгәч, ул инде чынлап торып сезнең укучыгыз менә ничә ел буе хәзер. Чынлап та шулайдыр. Беренчедән мин әйтеп китәсем килә, профессиягә кадәр кешенең кешелеклелеге турында. Чөнки менә бу зур коллектив белән эшләр өчен кешенең иң беренче кешелеклеге, кешеләргә карата карашы, аның менә мондагы булган традицияларны үзенә кабул итү, мондагы булган атмосфераны кабул итү. Чөнки ул икенче заман кешесе. Беренче елларны бик җиңел булды дип әйтә алмыйм. Төрле моментлар булды. Шулай да Нияз менә шул кадәр тәрбияле кеше, ул бөтенесенә дөрес итеп аңлый алды. Моңарчы булган бөтен традицион яңгырашны, эшкәртмәләрне барсында кабул итә алды. Һәм менә заман үзгәрде. Алтын фонд белән генә яшәп булмый. Хәзер ниндидер яңа әсәрләр кирәк, композитор әсәрләрен. Чөнки фольклор бит ул мәңгелек түгел.
Менә нидер бер шиге бар бит фольклорның. Чөнки хәзер вакытта яңа әйберләр чыкмый. Ул элекке заманда чыгарган әсәрләр эшкәртелеп бетерде. Александр Ключерев, Әсәр абый, Захит Хабибуллин, ул шыр үтте. Мунасыпов та эшкәртте кайбер әсәрләрне ансамбль өчен. Менә һәрбер нәрсәнең шиге бар. Нияз зур композиторларның әсәрләрен алып, алардан попурлар төзи башлады. Менә бу соңгы вакытта эшләгән әсәре Александр Сергеевич Ключеревның менә 80 елгылыкка багышлап эшкәртә olan Александр Сергеевич Ключеревның әсәреннән эшләнгән попури. Мен хәзер вакытта эталон диерим. Эшкәртмәсе ягыннан да. Беренчедән, икенчедән солистлар килде, яшь солистлар. Фәридә Сунагатова килде. Безнең татар бүлеген бетереп, консерватория бетереп хәзерге вакытта. Мин аңа нинди генә рәхмәтләр әйтәм ул балага. Чөнки ул менә безнең традициялар бит училищеда сакланды. Менә мин анда Казан музыка училищесы. Мен хор белән эшләгән вакытта ул солистка булып анда күп әсәрләрне, шуңа күрә алар монда уже килгән вакытта бөтен әсәрләрне әзер булып киләләр. Чөнки хәзер вакытта әгәр дә бернинди кирәклек чыга икән, Зөбәрҗәтен дә җырлый, Зөлхиҗәтен дә сөйләп, бөтен әсәр аның репертуарында. Һәм хәзерге көндә безнең яшь солист килде, Сабитов Илсур, Институт культурдан. Башкорт Уфа музыка училищесын тәмамлап килгән егет. Мин аңа бик сөенәм, чөнки мин һәр вакытта башыям башкортларның халык җырларына, аны башкаручыларга, элекке вакыттагы Бану Валиевалар, менә мин аларны мизердә тыңлап үстем. Менә бу егет миңа шул яшь чагымдагы яңгырашны хәтерләтте. Аның бик матур тембры. Бу Александр Сергеевич Ключерев яшьләрнең әсәр булып чыкты ул. Фәридә белән Илсур башкаралар Ниязның эшкәртүендә. Ул искиткеч матур әсәр килеп чыкты. Ә без Нияз Гәрәев эшкәртүендә халык көйләренә попури тыңлыйк. Солистлар Алмаз Сафин, Диләрә Палатова, Илнар Каюмов һәм Әлсинә Җәгъфәрова. Siz dostlardan ayrılsam yalğız başımın işlerimin. Siz dostlardan ayrılsam yalğız başımın işlerimin. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım bağırlarım. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım bağırlarım. Yaş ömürler iki kilimi belegiz kadirlerim. Üzgün
Basılında hürmetli şapkaları göresin. Basılında hürmetli şapkaları göresin. Кадерле тыңлаучыларыбыз, сез бу көннәрдә үзенең 80 еллык юбилеен билгеләп үтүче Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле башкаруында халык көйләренә попури тыңладыгыз. Ә без ансамбльнең хормейстеры, Татарстанның халык артисты Венера Гараева белән әңгәмәбезне дәвам иттерәбез. Ничектер менә шуңа туры килгән, Ходай безне саклаган дип әйтим. Чөнки менә мин хәзер чагыштырам, безнең башкортларда бию ансамбле генә Чуаш, Марый, Мартва, Удмурт милләтләрендә хәзер вакытта ансамбльләрне мин әйтмәсем, алар хәзер безнең шикелле биеклектә. Алар менә зур концертта булган вакытта җыелып алалар да, аннан соң аларны тараталар. Ходай бирсен, киләчәктә дә менә тагы шулай 80 еллык, 100 еллыгын үткәргә ясын ансамбльнең. Чөнки хәзерге вакытта менә бик күп проблемалар булганда, тел белән, татар милләте турында, татар теле турында, татар моңы турында бик күп сүзләр барган вакытта, мин һәр вакытта сөйнәм, ярый әле безнең конкурсларыбызда татар моңы, татар җыры, Вагаф конкурсы, безнең җыр һәм бию ансамбле. Бу конкурслар яшәгән вакытта татар моңы һәр вакытта яшәр дип ышанам. Чөнки яшь буын туа, яшь буыннар яңадан өйрәтергә кирәк. Барбар татар моңы дигән нәрсә, ул генетика белән, нәселнең яшәеше белән килә торгандыр. Татар нәселе әгәр дә яши икән, менә бу конкурслар яши икән, андагы яшьләрдә безнең барбер менә шушы рухны аңларлар. Заманнар үтәр, бу җырлар безнең нәкъ беренче мәртәбә яңгыраган шикелле яңгырар дип ышанам мин. Татар милләте моңа лаеклы милләт, чөнки ул бөек милләт. Аның нинди сәнгате бар, нинди язучылар бар, нинди шагыйрьләре бар. Мин бик куркам, менә билгеле тел белән барган вакытта, әгәр дә киләчәктә шушы гасырлар буенча язылган әсәрләрне әгәр дә моңларны җырларга кеше калмаса, сөйләргә тел калмаса, ул трагедия гына булмасы. Мин аны бөтен дөнья күләми нидер бер зур бер хәсрәт дип кабул итәр идем. Чөнки татар милләте яшәргә хокукы бик зур. Чөнки ул зур милләт, бөек милләт, ул гомер буе дәүләте булган милләт. Телне без саклау. Иң беренче урында менә ансамбльнең хәзерге көндә бурычы. Менә без Нияз белән эшләгән вакытта, Нияз бик зур рәхмәт. Ул һәр бер сүзне, һәр бер ижекне миннән башка менә тикшермичә, нитмичә бер вакытта нотага язып куймый. Ул шул кадәр теләге зур дип әйтим ди мин аның. Мин бик сөенәм. Хәзерге вакытта менә безне алыштырырга менә шундый бөек, көчле яшьләр килә. Венера Хәсәновна һәм әле Нияз Гараевның шундый бер көнне әйткән сүзе дә бар иде. Ансамбль безне татарлаштыра дип. Менә кемдер ансамбльгә килгәндә әле бәлки алай ук татар рухы булмаса да, ләкин менә монда эшли без бөтенебез дә милли җанлы менә шушындый егет кызларга әйләнәбез дигән сүзе һәм ул аңа да бик туры килә инде. Ай, чынлап та шулай. Монда килгәч, менә мәсәлән, мин язылган яңа романнар чыга бит, мин чыккач, алар үзләре сорап алалар, Венера Хәсәнова, сез укыйсыз, сездә шул роман бардыр, мин аларга бирәм, алар укыйлар, кызыксыналар. Менә монда чын татар рухында тәрбияләнгән җырчылар бар безнең солистлар. Рамил Миннегалиев, Илнур Нуриев, Фәрит Гафиятуллин, Диляра Палатова,
Менә алар барсы да ниндидер омтылышлар бар. Алар күбесе шушында эшләгән вакытта читтән торып, менә Данилә Валиуллина хәзерге көндә, Зоя Борисова бар. Алар барсы да университет бетерделәр, татар теле бүлеген. Аларның төп бурычлары менә шушындагы мөхитне саклау, телне байыту, чөнки алар үзләре хәзерге вакытта менә безгә бик кирәк булган вакытта, мәсәлән, Данилә Валиуллина хәзерге көндә әгәр дә безгә музыка язган сүзе юк, алар үзләрен язып, менә чын мәгънәсендә без менә күп әсәрләрне аларның сүзләр белән җырлыйбыз. Менә шул мөхит менә хәзерге көндә монда ансамбльдә. Ул бик шатлыклы нәрсә. Аларның күңелләре чын татар балалары. Аларның күз карашлары икенче төрле бит. Алар сәхнәгә чыккач йомшак итеп карый беләләр. Ниндидер теге читләшү түгел, әмма ниндидер мөселманнарга, татарларга гына хас йомшак бер караш бар аларның һәрберсендә дә. Венер Хасан, менә мөселманнарга, татарларга хас караш дидегез. Билгеле музыканы сүз белән аңлату авыр, ә шулай да татарча хор ничек яңгырарга тиеш ул? Сезнеңчә, менә татар хорының яңгырашын нәрсә аера, аңлатып буламы ничектер? Аңлатып Рус була. хорыннан, якут хорыннан диген инде мәсәлән. Менә рус хоры белән алган вакытта русларның яңгырашы әзрәк аларның ачык, алар да кычкырыбрак нишеләр. Аларның үзләренең шул менә теге рус әзрәк киңрәк бит инде ул. Татар милләте әзрәк ул үзенә җыелган. Татар милләте бик тыйнак бит ул. Менә шул тыйнаклык авазда да яңгырый. Ул бит авызын бик каты ачып нәсибләшәкне җырлаган вакытта да шул ике авызда инде моң бар. Татарның яңгырашы шулдыр ул. Һәрбер ижекнең ишенә керү, һәрбер ижекне аңлау, шин татарча әйтеп, үзеңнең йөрәгең аркылы үткәрү. Менә бит татар җырын рус җырлый. Шул ук менә бер фразаны татар җырлый. Урысның дикциясе идеальны булган вакытта да, аңлашылырлык булса да, бары татар кызының җырлаганын бусы шин татарча җырлый дип әйтәбез. Күңел белән, йөрәк белән, аңлау белән. Менә бит бәгырем матурым дип әйткән вакытта төрлечә әйтеп әйтергә мөмкин. Менә шул әйтеш анда аңлашылып тора татар кызының әйткәне. Уларны шин йөрәгеннән чыгып әйтә. Менә шуның белән аерылып тора. Аның көе дә икенче төрле яңгырый. Шунлыктан, чөнки анда йөрәк салынган. Венер Хасан, менә хорның татарча яңгырашы дип сөйләдек. Бу урында сез нәрсәне ишетергә теләр идегез хәзер? Нәрсәне тәкъдим итик тыңлаучыларыбызга? Ания Туишевның әзифәсен бирергә мөмкин. Ания Туишева әзифәне җырлый, анда җыламыш тыңлап булмый. Үксеп җырлый бит ул аны. Үксеп җырлый җырлый. Ничек бит аны татарча дип әйтмисең? Ничек итеп аны үзенең кичерише аркылы, үзенең бөтен табигатын, бөтен биографиясын сөйләгән шикелле итеп җырлый бит ул аны. Чынлап та татарны аңлый алам менә шулай итеп. Татар таңлый аны. Нинди фаҗига дип. Ta
Венер Хасановна, рәхмәт бүгенге тапшыруда катнашканыгыз өчен. Билгеле, ансамбльнең тарихы бик зур, монда оркестр да бар, биючеләр дә бар, хор дигәндә хормейстерлар бар. Без инде бүген алар турында күбрәк сөйләштек. Һәм моннан тыш әле бик күп солистларыбыз бар, корифей солистлар. Алар турында Алла бирсә, без әле алдагы тапшыруларыбызда сөйләшербез, һәрберсен аерым искә алырбыз. Инде тапшыруыбызны тәмамлап, менә әйтегез әле, сез бик күп гастрольләрдә дә йөрдегез. Бик күп концертлар булды. Шушы гомер эчендә иң беренче күз алдына нәрсәдер киләме? Кайсыдыр театрдагы алкышлардыр бәлки, кайсыдыр гастрольләрдер. Нәрсә күңелне иң тетрәтеп алган шундый бер мизгел бар идеме сездә? Ансамбль белән бәйле. Ул мизгелләр бер генә булмагандыр. Менә иң беренче мизгелне әйтергә, мин 60нчы елда беренче мәртәбә Зәйтүнә Ахтамова белән Зөлхиҗәне җырлаган. 60нчы еллар. Зәйтүнә апаның җырлавы, менә мин әйтеп үткәнчә, аны һәрбер клеткасы җырлыйдыр ие. Ул шул кадәр эмоциональ кичерәдер ие, үзе аркылы үткәрәдер ие. Менә шушы бөтен әсәрне, бөтен нәрсәләрне. Сахалинда булды бу хәл. 62нчы елда бик авырлыклар белән теге Тын океан аркылы барасы бит инде. Андагы шайкалуы, анда яшәп та булмый, ашап та булмый, шул кадәр теге теплоход белән бардык инде. Бик куркыныч беренче мәртәбә мин исеме спольный ул теплоходның. Шул куркыныч көчкә килеп җиттек без Сахалинга. Корсаков дигән шәһәрдә, иң беренче шәһәр ул, порт инде Сахалинның. Без килеп җиттек, безнең концерт башланырга тиешле сәгать 8ләрдә. Без килеп җиттек иртәнге сәгать 2дә. Мин шунда шаккаттым, сәгать 2 төн уртасы бер татарда китмәгән ие. Концерт залыннан. Бөтен татар халкы утыра, кайсы йоклый, шуннан без килеп төштек. Менә бу теплоходта булган шайкалудан соң бер урында гына басып торып булмый, чөнки баш әйләнә. Халыкны кайтарып җибәрмәделәр. Сәгать 2дә без тиз генә киендек дә сәхнәгә чыктык. Гомеремдә онтасым Кудосов Җәүдәтдинович бер сайкала, хор үзенә бер шайкала. Шул вакытта без җырладык Зөлхиҗәне, Александр Ключерев эшкәртүендә башкорт халык җыры. Иң зур кисмә кичериш шундагы халыкның әсәр беткәннең соңында. Уйлап кара, сәгать 2 төнге шул вакытта басып алкышлавын. Халык утыргачыннан тагы бер мәртәбә Зөлхиҗәне җырлаганыбызны. Артистлар профессионаллар бит инде. Яңгыраушы яхшы булгандыр, мин анысын хәтерләмим, мин халыкның реакциясын хәтерлим. Мин шул вакытта шаккатканым сәнгатьнең нинди көчле булуын. Икенче мәртәбә менә мин бик шаккаткан нәрсәм булды. Бусы 80нчы елларда Сочида, ул вакытта Советлар Союзы бит инде. Сочида Жемчужин дигән гостиница бар ие. Шул гостиницада немецларны ял итәләр ие. Туристлар инде. Без шуларга концерт бирдек. Без шунда җырлаган идек Шамил Әхмәтҗанов белән Рөстәм Яхинның Әсәр Абдуллин эшкәртүендә Сырнайын. Сырнай моңа. Шәрәф Хусаин сүзләренә. Җырлап бетердек. Зур зал инде. Тып-тын. Мәйтәмдәге немецлар безне аңламадылар инде. Шөбһә төште. Bir zaman Нидер андый вакытта секундда минут сәгать булып тоела иде. Күпмедер вакытта bir zaman алкышлар башланды. Анда безнең утыручылысыбыз килде. Аңа татырган нәрсә түгелдер ул.
Шамил мискин ия башын, ия. Тағы бір-екі мәртәбізден жырладық. Ол сөйлей тұрған айбыр түгіл. Шынлап та мына бұл сәңғатның күші, қайырлақта айтабыз бейт, міне сәңғат дейбіз, сәңғатның күші. Зор сәйәсетлерден күшілірек, чүнки сәңғатның күшін айтып бітіре тұрған түгіл. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, сез Татарстан дулкында тапшыруын тыңладыгыз. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең тарихын бүген без ансамбленең хормейстеры, Татарстанның халык артисты Венера Гәрәева белән бергә барладык. Тапшыруны музыкаль мөхәррир Гөлназ Гыйльми алып барды, программаның режиссеры Рамил Хидиятуллин, тавыш операторы Гөлүсә Жаббар. Без кабат әлеге данлыклы коллективны 80 еллык бәйрәме белән котлыйбыз. Тапшыруыбызны исә халкыбызның Сибгат Хәким шигыренә башкарыла торган Фазыл чишмәсе дигән җыры белән тәмамлыйбыз. Башлап җырлый ансамбленең яшь солисты Альтинә Җәгъфәрова. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Милли ядкәрләребездән аерылмыйк, дуслар. Сәламәт булыгыз. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.